Республикада бүгінгі 25 район урып жию эшләренә киреште. Шул исәптән актанышлыларда анда бүген 40 көне уздырдылар. Якын тирә район игенчеләре, республиканың аграр өлкәдә эшләүче төрле оешма вәкилләре бергә җыелып, тәҗрибә уртаклашты. Тулырак алдагы материалда. Татарстанда иң беренче булып кояш чыга торган актаныш басуларының берсе бу. Ташкын хуҗалыгының тәҗрибә кишәрлекләре дә шунда урнашкан. Якын тирәдәге районнардан җыелган игенчеләр дистәләгән яңа сорт белән таныша. Ташкын хуҗалыгының тәҗрибә участогында 70 төрдән артык бөртекле үсә. Аларның күбесе Татарстан фәнни тикшеренү институтында чыгарылган сортлар. Исемнәре үк аерылып тора. Йолдыз, Хаят, Иделле, Хәзинә, Бәрәкәт. Бәрәкәт сорты корылыкка иң түземе булса, сетарыда 14% аксым бар һәм бөртек клейковинасы 34-кә җитә. Институт чыгара торган 100дән артык сортның күбесен Рәсәй төбәкләрендә игәләр. Язгы сабан будайының делянкаларында басып торабыз без участокларында, монда безнең 9 сорт. Аларның 5-се уже республика, Рәсәй хуҗалыкларында, районнарында эшлиләр. 4-се аларның киләчәктә чыгачак. Бөртекләрдән кала кузаклы, тамырлы һәм башка культуралар утыртылган. Тәҗрибә кишәрлекләре 200-гә якын. Соңгы елларда республикада кукуруз игүгә аерым игътибар бирелә. Аның шәкәннәрен орлык хәленә җиткереп, сенажга салган вакытта сыерларның сөте күпкә арта. Кукуруз зернасыннан башка süt алып булмасына шандык, инандык инде. Һәр 2 ел инде без зернага эшләбез. Менә быел инде без институтка 200 гектар эшләдек. Менә кукурузны башка елларны быел инде 400 гектар эшләдек. Игенчелектә дә фән яңа технологияләр даими кулланылырга тиеш. Кайчандыр гектардан 45 центнер рекорд саналса, хәзер инде бу гадәти уңыш. Реаль 180 центнер уңыш бирә торган басулар бар. Шуңа күрә фәннән башка, сортлардан башка, технологиядан башка мондый уңышка ирешеп булмый. Шуңа һәр вакыт моны игенчеләребезне, механизаторлар, белгечләребезне без укытырга, күрсәтергә, нинди фән яңалыклар бар, сорт өлкәсендә, нинди технологиялар бар, нинди техникалар бар. Бөтәл без бик күп операцияларны башкара алмыйдык, техника юк иялек. Шуңа күрә науларның һәр ел сайын біз бір хуҗалыкта делянкалар шашып, мотор итеп 40 көне үткәрәбез. Республиканың авыл хуҗалыгы тармагында эшләүче күп кенә предприятиеләр бердә үз техникасын төрле җир эшкәртү, ашлау җайланмаларын тәкъдим итте. Актаныш районыннан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы.